Иске газеттерде халық язмышы ил тарихы. 1958 елдың декабрь пленумында Никита Хрущев иген оңышының күләмен кукуруз исәбенә арттыруга yüklәмә куя. Янәһә Америкала 30 миллион гектар кукуруз сәселә. Ә СССРда не бара 4 миллион гектар самаһы гына. Уның сәкәндәре һәм яшел һабактары менән бергә гектарынан 300 центнер оңыш алырга була дип белдерде ул. Авыл эшчәннәре ил башлыгының был сакыруын һәм буйрыгын игътибардан ситтә калдырманы әлбиттә. 1959 елның 13 гыйнварында ук Совет Башкортостаны газетында трактор Савахитов без комбайнер Смирнов менән былтыр 103 гектар кукуруздың һәр гектарынан 500 центнер яшел масса һәм початка үстереп алдык дип отчет бирә.